Assalamu alaikum, muhterem tыңлаучылар. Ошбу чыгарышта Кисекбаш китабы турында сөйләргә булдым. Аның сюжеты турында. Кисекбаш китабының сюжеты түбәгендәгечә. Бер вакыт Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең сахабалары белән әңгәмә корып утырганда, алар янына бер Кисекбаш тәгәрәп килә. Ул еглый-еглый үзенең кайгысын сөйли. Гәүдәм илә углымны ди ул. Бер дию йейде, ашады. Хатынымны алып китте. Мөхәммәд саллаллаһу ва сәллям Пәйгамбәрнең якыны Гали батыр Кисекбашка ярдәм итәргә алына. Зөлфәкәк кылычын халифә Гали разыяллаһу анһуның легендар кылычы алып, Дилдил атына атланып, Гали разыяллаһу анһу Кисекбаш белән бергә зур гына бер кое янына киләләр. Гали аркан бәйләп 7 көн һәм 7 төн коега төшкәч, 8нче көн азагында бер тимер капканы ачып, олуг сарайга керә. Диюләр патшасын үтерә. 500 кешене һәм Кисекбашның хатыны Җибраил фәрештә ярдәме белән җир өстенә алып чыга. Кисекбаш һәм улы Пәйгамбәрнең Аллаһы Тәгаләдән үтенече белән элеккеге хәлләренә кайтарылалар. Кисекбаш китабы үзенең эчтәлеге белән әкият, легендаларга тартым. Нинди дә булса явыз кешенең матур хатын-кызны урлап китүе, батыр ир-егетнең аны коткарылуы, төрки һәм башка күп кенә халыкларның фольклорында еш очрый. Җир асты патшалыгы, дию белән сугыш, үлгән кешеләрне кабат терелтүе һәм башка образлар, булар да әкият, легендаларга хас булган күренешләр. Муалиф шулар ярдәмендә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям Пәйгамбәрнең изгелеген, газизлеген, Гали батырның көч-куәтен, кешелекле эш-гамәлләрен күрсәтүгә ирешкән. Дастандагы бөтен вакыйгалар гаделлек, кешеләр тормышы өчен көрәш рухы белән сугарылган. Явызлык җиңелә, гаделлек тантана итә, тоткыннар тоткарыла, гаилә торгызыла, кеше гомере сакланып кала. Кисекбаш китабының татар халык тарафыннан яратылуы укуларының төп сәбәпләренең берсе аның гуманистик рухта булып, кешелекнең күркәм әхлакый сыйфатларын, инсани эш-гамәлләрен алгы планга куылуындадыр. Әсәрдәге Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям Гали батыр разыяллаһу анһу тарихи реаль
нигезләре булган каһарманнар. Ләкин алар әсәрдә язма әдәбияттагы һәм фольклордагы эстетик казанышларга таянып кертелмәгәннәр. Шунлыктан ошбу ике каһарманга Рәсүлнең бөеклеген саллаллаһу галәйһи ва сәллям һәм изгелеген Галинең разыяллаһу ганһының тәвәккәллеген һәм батырлыгын укучы сокланып кабул итә. Кисекбаш китабында дөньявилык, җир тормышын мактау көчле. Кисекбаш күп төрле уңай сыйфатларны, эш-гамәлләрне үзенә туплаган мугъҗиза иясе. Әсәрдә гыйбрәтле хәлне конкрет образлар, җанлы картиналар аша бирүгә басым ясала. Бик рәхмәт тыңлавыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Ва галәйкүм әссәлам.